Biz Лойш районының Кішиелға ауылында агрофирмада bu енді мал туар асырый торган зур гына хуҗалык. Менә таныштык әле генә Гейзер исемле үгез белән. Ул монда иң төп хуҗаларның берсе. Менә нинди бәхет үзенә. Нихәтле сыер арасында бер үзе хуҗа. Ничек төштең син бу хәлгә? Микрофонны ашама, без аңа аренда түләдек. Фикерләрең булса әйт син, әйт. Агрофирма җитәкчеләре Гомәр Фәрит улы һәм Атлас Фәрит улы белән басып торабыз. Гомәр әфәнде, менә сезгә татарчамы, русчамы җавап бирергә җиңелрәк булачак. Миңа русча җиңелрәк, татарча да аңлыйм. Авыллар бетә дип сөйлиләр бит инде. Ә менә монда авыллар Лойш районында киресенчә үсеп килә. Менә шундый авыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләүче компаниялар ярдәмендә менә сез бер-ике сүз әйтеп алыгыз әле. Во многих странах мы смотрели, как сельским хозяйством занимаются и в Европе, в Америке, даже до Израиля доехали и решили, что этот бизнес, он рентабельный и можем заниматься. Ну, параллельно мы развиваем и другие культуры. Кукуруза на зерно, подсолнечник. В этом году закупили техники, уже где-то порядка на 30 миллионов рублей ее приехало. У нас люди 2 раза в месяц зарплату получают. Наша задача, чтобы рядовые работники были порядка 20-30 тысяч, 40-50 тысяч, чтобы был у специалистов. Атлас Фаридович, менә безнең кызыксынган бер сорау тагын бар. Монда ирландец эшли икән сезнең. Ул Татарстанның авыл хуҗалыгын күтәрәм дип эшли торгандыр инде. Бер-ике сүз әйтегез әле. Бик көчле специалист. Авыл хуҗалыгында ул техник яктан да көчле, аграрий яктан да көчле, но иң бик көчлесе аның тирәчелек ягыннан инде. Аны бик уважать инде. Аның сүзе безгә, как байтабыз инде, әйткән икән, безгә закон кебек инде. Бу бездән инде менталь шулай бит инде. Ярар иртәгә эшләрбез әле, ярар обедтан эшләрбез әле инде. Аның анда түгел инде. Бүген эшләргә икән, бүген. Бу минутта икән, бу минутка. Менә без аның артыннан калышмаска тырышабыз, шайтырып 2700 литр сөт савадыр инде. Менә бүген көндә 8 тонна сөт савабыз инде без. Аның чисталыгы да артты, аның менә күләме дә артты. Ул нидән 5 тонна сөт арттырганга бик күп көч кирәк инде. Менә бездә авылда үстек бит инде, кичкенә чакта минем ферма буенда тракторны автомойка белән җүп ятканнарын күргән юк. Чыннан да шулаймы соң бу рәсем? Лойш районында трактордан түгел сыерларны шуып алга. Бу технология шундай, заманча. Терлексчләр йорты, менә шундый офис кыяфәт алган хәлдә. Игътибар итегез, менә авыл дип әйтергә авыр моны. Ләкин генә улар да шәһәр системасына әйләнеп бара, бөтен җирдә тәртип. Бу авылда 330-дан артык хуҗалык һәм 670 кеше теркәлгән. Әлбәттә 23-тән 30-га хәтле дип әйттеләр безгә менә бу хуҗалык җитәкчеләре. Кеше нәкъ менә шушы авыл хуҗалыгы өлкәсенең иң кызыклы тармагында мал-мөлкәт, терлек үстерү юнәлешендә эшли. Менә бу түкләрне ясаучы кеше 60 меңгә якын акча алган айга. Авыл өчен бу әлбәттә инде миңа калса бик зур акча һәм бик шәп акча. Ләкин барыбер халык ничектер ялкауланган кебек тоела, чөнки нинди генә акча белән дә аны китергә урак дип әйтте җитәкчеләр. Biz bu авыл хуҗалыгы терлек үстерү бүлеген калдырып китеп барабыз. Монда нинди генә ис юк хәзер. Шанель номер 5 юк, Живанши юк, Лакоста юк. Ләкин күңелдә авыл хуҗалыгы өчен шатлык бар. Менә без Гафур Борхановичта кунакта. Әле кыш көне кергән идек без монда, тыныч, рәхәт. Хәзер балкыртлар мен әллә ни бик искитмей аларга дәрсен әйткән әзер куркыта. Гафур Борханович, менә ничек
Алар бит әле хуҗаларын гына таныйлар дип тәслиләр. Ничегрәк соң? Балқыртларынан қорықмасқа керек. Аларның битінде файдасы балда да, умарта кортының һәрбер продукты чагуы да файдалы. Алардан қорықмасқа керек, аларны хөрмәт итәргә керек. Мен бик хөрмәт итәм балкортларын, ләкин алар мине хөрмәт итәме икән? Итә бик итә. Шифалы баллары белән, шифалы чагулар белән бик хөрмәт итәләр. Хөрмәтем маңгайга куна яза генә калды. Ладно, слушайте, пацаны, только поймите меня правильно. Могут стрелять по мне, а зацепит вас. Прикрываю вас я. Бер ел гына шөгыльләнмәйсезме? Нәселегез белән шөгыльләнәсез. Шул турыда сөйләп китегез әле. Безнең инде әти бабайлар, минем белгәндә инде менә мин үзем күргән бабай инде умартасы бар иде, каягына эшләмәсә дә, әти инде профессиональ умартачы, мин үзем инде профессиональ умартачы хәзер 300 баш умартамын да бүгенге көндә. Менә балкортлары журналистлардан кала тагын нәрсәләрне яратмый. Нинди гадәтләрне яратмый. Балкортлары һәрбер кеше дә ярата, журналистларны да ярата. Шуңа күрә алар үзләренең тәмле балларын, файдалы чагуларын аларга бүләк итә. Балкортларның тереклек дөньясында нинди роле бар? Балкортларның тереклек дөньясында бик зур ролендә. Бөтен чәчәкләрне алар сөркәләндерә. Бу әйтеп бетергес инде. Моны да безнең галимнәребез дә расладылар. Әйтелгән 3-4 ел, әгәр дә балкортлар булмаса, 3-4 елдан дөнья бетә. Моны инде галимнәргә түгел, Вангада бик белүче Вангада әйтеп үлгән, что 3-4 елдан соң балкортлар беткән соң дөнья бетә дип. Менә тагын шундый нәрсә бар бит әле. Менә кешеләр эшлиләр 6 сәгать, 7 сәгать, 8 сәгать. Кортлар әле һаман да менә ут сүнгәчтә дип әйтик, кояш сүнгәчтендә, яткачтында эшлиләр икән. Теге әйтем дә бар. Балкортлар кебек кешеләргә кирәк дигән. Балкортлары суткага 24 сәгать эшлиләр. Менә бу Гафур Бакановичның умарталыгы, Өркәй апам да шулай дип матур дип табыннар әзерләде, рәхмәт. Менә монда бал, үзләренең шәхси баллар үзләре җитештерәләр. Балыкны үзләре ыстыйлар. Рәсим инде кабып карады балыкны, Рәсим фикерләр ничегрәк? Вообще шәп. Менә без килеп кердек Гәүһәри апаларның төп йортларына. Монда гаилә музее урнаштырылган. Килеп керүгә үк монда бал исе. Бу безнең гаилә музее. Музеебызда 250-дән артык экспонат тупланган. Әбиләребез, бабайларыбызның кулланышында булган җиһазлар, экспонатлар белән генә мин уйладым менә шулай итеп музей ачып җибәрергә. Менә без дә һәр вакытта шулай үткәнне аңлап, барлап, тарихны җайлап дигәндәй, әби бабайларыбызның гореф-гадәтләрен, аларның кулланышта булган җиһазларын, аларның якты истәлекләрен һәр вакытта да барлап яшәргә тиешбез. Менә монда туй бирнәләре бу 1870 елларга карый. Элегрәк менә шундый каверлар. Бу сөлгедер инде. Скатер. Менә шундый бирнәләр белән генә чыкканнар. Хәзер үзегез беләсез, квартиралар, машиналар. Менә монда Гәүһәри апаның
бик күп кенә көндәлекләре бу аның бабасыннан калган. Гәүһәр апа әйтеп китәләр нәрсәләр монда? Менә бу безнең бабайыбыздан калган көндәлек. Бабайыбыз шул хәтле гыйлем карт булган. Һәрбер әйберне төгәлләп, матурлап язып барган. Менә мәсәлән, 1964 ел ит сатудан кергән акча 80 сум, банктан алган 200 сум акча, шуның 80 сум тагын кергән ит сатудан, бәрәңге сатудан 40 сум кергән һәм биргән акчалар язылган. Борханга 40 сум, Махрузага 20 сум, шәй алган 4 сумга, кетүк алган кара 2 тиенгә, кәнфит алган 20 тиенгә. Барсында төгәлләп, матур иттереп, бабайыбыз тәсвирлап язып чыккан. Ягъни абзыйга монда налоговый килмәсә дә, аның бөтен әйбере дә тәртиптә булган. Икизли экспонат арасында менә мосы аерым урын алып тора. Бу тегермән дип әйттеләр, эшләп китегез әле. Бу безнең бурыч тегермәне. Элеккеге елларда шушындый түгәрәк бурычларны әбиләр, бабайлар кич утырып, җыйналышып, безгә килеп, шушыннан бурыч тартканнар. Бу тегермән турында ничәнче елгы икәнен генә төгәл әйтә алмыйбыз, әмма ләкин хәзерге 95 яшьлек әбиләр без сезгә әниләр белән түгел, әбиләр белән килә идек, бурыч тарттырга диләр. Шулай булгач инде нәтиҗә ясап була бер 100-150 еллык тегермән. Гәүһәр апа, сезгә уңышлар теләп калабыз. Без киттек инде. Алга таба. Сезнең каршыгызда Пәрәү авылы җирлеге җитәкчесе. Менә үзегезнең авылыгыз турында сөйләп китегез. Монда халык сезнең чыннан да тырыш хезмәт сөючән. Әлбәттә җитәкчеләрне дә тора. Сез аларны ничектер өндисезме соң эшкә? Бөтен кеше монда эшләргә ыргылып тора. Гомумән Пәрәү халкы бик тырыш халык. Алар электән Пәрәүнең үзенең тарихын ачып карасак та, ул электән шәлләнгән, җир белән шәлләнгән, мал тотканнарга электә шулай ук. Менә бүгенге көндә дә халык яшәргә тырыша, үз һөнәрен таба һәм әлбәттә инде авыл халкы бер-берсенә ярдәм итеп бик матур яшиләр. Менә без Татарстанның Лоиш районы Пәрәү авылының җиләк плантациясенә килеп төштек. Менә аның хуҗасы. Ничек башлап киттегез бу эшегезне, шул турыда эшләп китегез? Уңайлы булса, русча да эшли аласыз. Я, значит, являюсь главой КФХ, Ахмед Сафин Рамиль Гарифович. Сам я по образованию ветврач. Решили с женой попробовать что-то новое. Она еще посещала школу-фермы при Минсельхозе. Подали заявку в Минсельхоз на получение гранта. Нам выделили грант. И мы начали заниматься своей деятельностью. То есть засадили гектар земляники садовой, полгектара смородины и малину посадили. Продукция реализуется в основном на рынках города Казани. Оптовики приезжают непосредственно на поле и после сбора забирают готовую продукцию. Кече Елга авылының умарталыгында булып кайткан идек. Менә шушындый кәрәзләрне, рамаларны менә монда ясыйлар инде. Аны ясаучы Ирек абый Бәдретдинов. Ничегрәк кирип киттегез соң бу шөгыльгә? Үзем умарта асрый башлагач, кирәк булды умартасы да, рамы да. Менә шуннан үземә ясадым. Башка умартачылар күреп, алар да сорый башлады. Аларга да ясап бирдем. Менә сатып ала башласаң, бер рам бәясе кыйммәткә чыгамы? 10-12 сумга чыга инде. Моннан тыш тагын умарталар, рамалар ясаудан тыш тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Төп эшем минем умарта инде. Аннан соң профессиям ветврач.
кунаклар тапшыруы, ләкин көтелмәгән кунаклар булса да хәйран гына киттек. Бу инде ачыламассыз әймен. Безнең тапшыруның максаты әлбәттә авылларда да яшәп була, авылда да күңелле яшәп була, рәхәт яшәп була, нәтиҗәле яшәп була дигән максатны үз içine ала. Менә сездә шушы клуб мөдире буларак хәйран гына грамота, дипломнар эленеп тора. Нинди нәтиҗәләр бар? Сөйләп китегез әле. Созвездие йолдызлык республика конкурсында без район күләмендә 3нче урын алдык. Зона ярышларында иҗади уңышларга дигән грамотага лаек булдык. Һәм менә быелгысы елда безнең республика күләмендә без бергә дигән конкурс ачылды. Районда 1нче урын алдык, зона күләмендә 1нче урын алдык һәм менә республика күләмендә 3нче урынга лаек булдык. Бу төркем беләсез Тямайның концертында да бигәнсез дип ишеттек. Әйе, без Фирдус Тимаевның концертында быел 4 тапкыр чыгыш ясадык. 12 сәхнәсендә әле Рамил Закировның концертында чыгыш ясадык. Шаян сәхнә дигәндә без анда Эрдәт бар иде дигән бию белән чыгыш ясадык инде. Аны да телевидениедан күрсәттеләр. Шуннан да Фирдус Тимаев безне быел республикага бик танытты. Районда да чыгыш ясадык.